Ул булган җирдә уен-көлке, мәзәк. Шуңа күрә дә, дуслар, шушылайрак микрофонны куйсам, аңлыйсыз инде. Аңладыгызмы? Әйдәгез, алкышлар белән каршы алыйк әле яраткан артистыбыз Шамкай! Сабантуй бизәге! Хәерле кич! Хәерле кич, кадерле дуслар! Апалар, абыйлар, энеләр, сеңелләр, әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, чордашлар, кордашлар, якташлар, классташлар, хезмәттәшләр, яшьтәшләр, шешәштә, астагфирулла. Күп сөйләгән күп ялгыша ди. Ассаламу алейкум, кадерле мөселман кардәшләр, дәвам итәбез концертыбызны. Әйе. Равил Шәрәфиев чыктымы әле монда? Ярар, Равил Шәрәфиев белән башлармын, соңрак Равил Шәрәфиев белән бетерермен дә инде мин. Менә соңгы елларны миңа репертуарны бераз үзгәртергә кирәк. Син бит инде менә шулай-шулай театрларда эшләп чыккан, фәлән, фәсмәтән анда, үзеңә күрә дәрәҗәң дә бар. Һаман анекдот кына сөйләп йөрисең, диләр. Шуннан соң мин шигырьләр язарга тотындым. Шигырьләр язарга тотындым, аннары соң мәйтәм, кешегә әйтәм инде, мәйтәм, мин әзрәк монда ычкына башладым бит. Шигырьләргә тотындым. Шуннан соң халык алдында шигырьләрне сөйли башладым. Шунда әйтәм инде, әгәр дә, мәйтәм, сез менә фатыйхагызны бирсәгез, мин киләчәктә дә шигырьләр яза башлармын. Менә шуның өчен Шамкай булгач, һаман ихахай да михахай булмасын инде, бер-ике мәрт, бер-ике шигырь укып күрсәтәм сезгә. Әгәр дә сезнең фатыйхагыз булса, киләчәктә дә, Аллаһы боерган булса, шигырьләр укырмын. Янында инде бераз анекдотлар да сөйләрмен. Без әле дә һаман алгы сафта, омтылабыз куйган максатка, яшьләр кебек сөеп сөйләбез, шактый гына яшьтә булсак та. Хыял белән максат һаман бергә, яшәр бер-берсенә үрелеп, намус белән үткән хезмәт юлы калыр ел чәчәккә күмелеп, максатларга барып ирешербез, тиеш җиргә барып җитәрбез, хыялларны канат итеп тагын бөркет булып очып китәрбез. Ярыймы? Ярый, ярый. Ярый, ярый. Ярый, менә шулай сезнең фатихагыз булса, киләчәктә дә Аллаһ боерган булса, менә монда анда тиздән иртәгәме, берсе көнгәме, Ватаным Татарстан газетасында да ни чыга? Минем бер алты шигырем басылып чыга. Чыннан да, тора-тора, тора-тора, әле миннән көләләр, Шамкай, син нәрсә генә эшләп бетермисең? Ничего, әйтәм, әле Шамкайның көенә җырлый башларсыз, ди, ягъни. Но Менә анда ни, мәхәббәт мәсьәләсендә дә язам инде мин, мәхәббәт мәсьәләсендә. Кайбер вакытта мәхәббәт иң көчле нәрсә бит ул. Менә мәхәббәтне кайдандыр эзлиләр, Каф тавыннан эзлиләр, тегеннән, моннан эзлиләр. Кәгазьләргә ни, белдерүләр язып чыгалар. Мәхәббәт үзебезнең янда йөри ул. Аны таба белергә, күрә белергә генә кирәк. Менә минем үземнең мәхәббәт мәсьәләсендә язган Шигырьләрем күп. Аннары монда исерекләр турында. Менә мине Башкириядән алып китәләр концертлар алып барырга. Менә шунда бер егет инде. Бик әйбәт егет, нормальный, сөйләшә шундый, приятный. Как менә концертларга чыгып китәбез, лыч исерә инде. Менә шуңа карга карата бер шигырь язган идем. Эчәсең син, эчәсең син, эчәсең сыер кебек, гаҗәпләнәм эчләреңә цистерна сыер кебек. Нигә шулай күп эчәсең, әллә туктап булмыймы? Бугазыңның төбе юкмы, күп эчсәң дә тулмыймы? Дәртләнеп, хыялланып чыктык күмәк хезмәткә. Кая эчү кайгысы, бурыч күп хөкүмәткә. Гарык бул да кит арадан, үз көнеңне үзең күр, болай чөмереп йөресәң, сал, якын көнең салкын гүр, дип яздым. Менә ул аракы эчү мәсьәләсенә килгәндә, менә күп кенә үзебез күреп торабыз инде, галәмәт! Шундый җир кешесе, әле күптән түгел генә бер җырчыбызны югалттык, үзегез беләсез кем икәнен. Менә аракы эчү, ул инде, әгәр дә эчәсең, эчәсең дә барыбер тегеннән телеграмма кирәк. Беренче телеграмма белән сразу ташларга кирәк. Ташлый алмыйсың икән инде, менә ничектер үзеңә үзең бау салырга туры килә. Аракы мәсьәләсе бик читен. Алай дигәннән, аның аракы инде ул анекдотларга килеп терәлә, эчми. Ну, аракы эчкән кеше, ну, беләсездер инде, аракы эчкән, ну, кайберләрегез эчмидер, совсем ташлагандыр. Мин үзем ташлап торам, чөнки кире килә башлады уже, все. Әйе. Менә эчкән кеше ямьсез бит ул, ямьсез. Менә мин, менә мин бик матур кеше түгел, әй, менә миннән дә ямьсез инде, менә. Менә икәү утыралар инде, икәү утыралар хәзер. Өйдә болар утыралар. Шуннан аракы күп шушы июнь белән июль арасы. Берсе бара да килә, бара да килә, исерек, исерек бит инде. Карале, слушай, анда әмрәкәеңә нәрсә эшләп куясың анда? Дигән нәрсә эшләп куясың? Менә уборныйыңның ишеген ачсаң, уты яна, ишеген япсаң, уты сүнә. Нәрсә колдовать итеп куйдың син анда? Ди. Тегесе әйтә, Хәшәрәт, син көне буе холодильникка пес иткәнсең бит, дип әйтә. Исерекләр турында инде. Әйе. Менә. Ни, булдымы, тәнегезгә сеңеп беттеме? Әйе. Бер бабай 115 яшь яши. 115 яшь безнең полоса өчен бик күп инде. Бабайдан сорыйлар, бабай ничек менә шулай күп яши алдың? Бездә бит салкыннар, тегесе, монысы. Ул анда менә Ширали бабай 162 яшь, 68 яшь яшәде. 62 нче елларны язып чыктылар. Бу булган факт. Ну монда безне инде сорыйлар, 115 яшь бабайга киләләр дә. Бабай ничек болай күп яшәү? Күп бит! Бездә бит грипп, тегесе, климат алышына. Бабай әйтте, ди, нәрсә дим инде, ни менә, мин ни, аракы эчмәдем, да, мин аның тәмен дә белмим. Тәмәке тартмадым. Аннары үзебезнең, үземнең Сәрбиҗамал белән генә яшәдем, әйе. Аннары гомер буе буразнада инде, җаным, гомер буе саф һавада. Сорыйлар, бабай, син аракы эчсәң, тәмәке тартсаң, хатыннар белән артыгын кылансаң, күпме яшәрең икән? Бабай әйтте, анысын белмим инде мин. Менә минем атай гомер буе эчте, гомер буе тартты, хатыннар белән кыланмаганы калмады. Вата ул пич арасында ята, похмелить итеп, шуннан сорагыз әле, дип әйтте. Тагын эчә башламагыз, Алла сакласын. Аракы, аракы бик начар нәрсә. Менә без инде булдымы? Тормышта яшибез, үзебезнең сөйгән хатыннарыбыз бар. Башта яратасың инде аны, башта хатыннарны, анарсың күнегәсең, анарсың яши башлыйсың, балалар анасы дип, анарсың гомер иткән хатын бит дип яшисең. Әйе, менә әле күптән түгел генә миннән ди Адәм Һава дигән бер передача ясады теге Ләйлә Дәүләтова, шуңарга бер шигырь яздым. Аны мин укыдым да, ул сәгать уникеләрдә, ничәләрдә бар да, анда бөтен кеше карамый да инде, ул кич белән булмас. Менә Суфиягә шушындый шигырь яздым. Беркем дә шушылай әле хатынына шундый шигырь язмагандыр, но мин яздым. Яздым мин, бәлки монда бөтенләй туры да килмеген, килмидер ул. Ләкин хатыныма менә шушындый шигырь яздым мин. Рәхмәт сиңа артык туры булган өчен, бик тә кырыс, бик тә дөрес булган өчен, мине ир дип, мине саклап тоткан өчен, саксыз тупас сүзләремне йоткан өчен. Рәхмәт сиңа улым өчен, кызым өчен, мин адашкач, мин югалгач, беткәч көчем, эзләп табып, мин мескенне санга сугып, Кызганмыйча ярдәм кулы сузган өчен. Килер вакыт, юл алырсың син кояшка, Мин китәрмен, бәлки, әле салкын айга, Синең белән күрештергән, кавыштырган өчен Рәхмәт әйтеп тезләнермен бер Ходайга. Менә, менә тормыш шундый ул. Тормыш, менә бүген Бүген болай, иртәгә тегеләй, ләкин нитмәскә, аны югалып калмаска, хатын белән санашырга кирәк. Алар белән санашмыйсың икән, үч ала тормыш бездән. Менә монда бер бик әйбәт кенә бер шигырем бар иде, но анысы ярар, не обязательно. Равил Шәрәфиев чыктымы әле? Менә Шәрәфиев соңгы вакытларда әллә нәрсә сөйли. Монда чыгып инде сөйләде ул сөйләвен, әйме? Менә мин сөйлимме? Менә монда берәр ниме? Ни, тырнак астына кер эзләп утыручы берәр журналист юк микән? Әйтер әнә, вот Шанкай чыкты да, әнә нәрсәләр сөйләп китте дип. Анда Марсил Галиев сөйләгән. Марсил Галиевнең анда әйткән, менә Шанкай нигә кәсепкә әйләндерде үзенең анекдотлары фәлән фәсмәтән дип. Ә нигә кәсепкә әйләнмәскә тиеш әле? Мин бит артист кеше. Минем эшем шул, минем ипием шул. Анда менә мин казынып карадым Марсил Галиевнең андый китапларыннан, ләкин гыйбрәт алырдай бер нәрсә күрмәдем халык алдында. Шуның өчен менә тотабыз да анекдотларны халык алдына, халыктан алабыз, журналлардан алабыз, аннары соң сөйлибез. Үзебездән чыгарган түгел. Ну, менә монда хәзер Равил Шәрәфиев бер вакытны, кайчан, бер өч ел элек, бер биш-алты маймыл җыелдык та кеше көлдереп йөрибез. Маймыл дигәнем мин, Равил Шәрәфиев, Алмаз Хамзин, аннары Ошибка природы, Камил Кәримов как районда Иранда ди. Ул безнең ярада кысылып йөри, аннан, в общем, дальше китә Җәвит, в общем, дальше шелуха китә. Ни? Әкәм-текәм, әйе, чытый-пытый китә дальше. Но анда кул чапмагыз, аннан сезгә әйтерләр шул. Менә нидә Равил Шәрәфиев менә сөйләргәме юкмы? Белмим. Сөйләргәдер. Сөйләргәдер, ну, мин оялам, конечно, аны сөйләргә. Ну, Равил оялмый. Минем бөтен битемә хәтле кызарам, андыйларны сөйләп башлагач. Равил Шәрәфиев сөйли. Ярар, бөтенләй кулларымны буталап сөйләмим, менә болай гына сөйлим. Өч хатын ди күрешкәннәр ди, сөйләшәләр икән, өч хатын. Сөйләшәләр икән. Менә берсе әйтә ди, быел шулхәтле помидор урожае уңды, шулхәтле помидор урожае уңды, менә нихәтле помидорлар, менә нихәтле помидорлар, шулхәтле уңды. Икенчесе әйтә икән, и Алла, миндә бүген менә быел менә шулхәтле кыяр урожае уңды, менә нихәтле кыярлар, менә нихәтле кыярлар дип мактана икән инде. Пожалуй, ярты урожай кырда калыр дип. Шулай өченчесе ди колакка катыра икән, тыңлап тыңлап торган да ди, ничек соң сезгә генә шундый егетләр очрап тора, дип әйтте. Менә Равил Шәрәфиев ятсыз нәрсәләр сөйләп йөри. Ә мин андыйны сөйләмим. Менә кешенең зәвыгын бетереп Шәрәфиев нәрсәләр сөйләп йөри. Әле тагы бар да, сөйлим инде, белмим инде, белмим инде. Әйтерсез тагын аннары соң. Но Бер хатын ди кысталып кайткан, әштерештереп кайткан да ди хәзер, ни, кергән дә утырган, тегендә ире душ артында, душта коена икән, ширма артында. Ну, ире белән хатын арасы бит инде. Тыгыла да бераз шаярып ала инде. Шаярып ала, эшен бетереп түргә керә дә тегендә, түргә керсә, нидә, тегендә залда ире диванда телевизор карап ята. О! Ә тегендә кем ди? Әй, әти бәрәңге китергән иде, дип әйтте. Менә Шәрәфиев нәрсәләр сөйләп йөри, ятсыз. Җир бит. Ә мин андыйларны сөйләмим. Күрдең? Менә минекеләр, менә минекеләр әйбәт бит. Менә әниләрнең корсагы борынына җиткән. Әйбәт тормыштан алынган бу. Әниләрнең корсагы борынына җиткән, балаларын дәшеп ала. Ә, кызым, кил әле монда. Тәнзилә, Тәнзилә, өч яшь Тәнзиләгә. Ә, улым, син дә кил, Тәнзилә, нигә, Алмазга бир, Алмаз, кил әле. Мона, ди, мин хәзер барам нигә, э, кибеткә, берәр атнадан соң гына кайтырмын. Сезгә уенчык бәләкәй генә моның әллә малай алып кайтыймы, әллә кыз алып кайтыймы? Алмаз белән Тәнзилә бер бүлмәгә кереп китәләр дә, киңәшеп, шуннан чыга. Алмаз әйтте, ди, Анай, анай, син безгә уенчык бәләкәй генә малай да, бәләкәй генә кыз да алып кайтма инде, син абортка гына кереп чык инде, дип әйтте. Менә сөйләмә син, кызык бит. Әйме? Менә сөйләмә син. Ай, әбиләр утыра, әбиләре, 90 яшьлек. Сорый, Алмаз шушы ук яшьтәге, Алмаз, сорый, әби мине каян алганнар? Улым, сине Бәкедән алдылар, Бәкедән. И, салкын елый, бардылар, Бәкедән алып кайттылар. Шуннан хәзер сорыйлар, ни, Тәнзилә, әби, әби, мине каян алдылар? Кызым, сине кәбестә арасыннан алдылар. Урожай бик уңганые, кәбестә арасыннан бардылар да алдылар. Шуңа әбигә карап торалар да, Алмаз әйтә, әбигә ди, дөресен әйтмик, әйтикме, әллә белмичә генә үлсен микән, ди. Әбиләрен алган тегеләрнең. Шырны алган. Монда ни? Булдымы? Миңгол белән барабыз. Миңгол белән урамнан барабыз, әнә карагыз, ди, анда да җиденче этажда икенче балкон. Ну, мәйтәм, шуннан нәрсә? Менә шунда яшь чакта, ди, һәрвакыт, ди, воздушный поцелуй җибәрә, ди, воздушный по. Мәйтәм, 100 былтыр онытылган яшьлегеңне искә алмасаң инде. Юк, шундый онытырга ирек бирмәделәр, хәзер ай саен шунда алимент җибәрәм, ди. Воздушный поцелуй теге салкын сугыш кебек икән ул, Алла сакласын. Малай үсә әнисендә. Әтисе очрата да, Улым, менә бүген сиңа 18 яшь, менә сиңа соңгы алимент акчасы, әтиеңә кайт, әниеңә, әниеңә кайтарып бир. Әниеңнең күзе, ди, маңгаена менсен әле, ди. Малай кайта да, менә әти шулай дип әйтте, менә шушы соңгы акча, фәлән фәсбәтән, күзе, ди, маңгаена менсен. Шуннан Хатын да хитрый бит инде, акчаны салып, кесәсенә салып куя да, инде, улым, ди, хәзер син әтиеңә барып әйт, аның күзе кай җиренә менәр икән, ди. Малай аныкы түгел, малай күрше Габбазныкы, дип әйтте. Ә, Габбаз малаен 18 ел буе карап ят. Алла сакласын. Берәү булдымы? Тормыштан алабыз, бар булган, булган тормышта менә Берәү җир ала, җир. Менә кайбер кешенең кулы эшкә ятып тора. Әйе. Ни, монда, ну, ремонт ясый, йозак куя, менә алтын куллы диләр инде, менә андый кешене шулай. Хәзер, ни, берәү җир ала. Җир ала, бер-ике ел йөри хәзер. Бер, ну, 11 сутый, 13 сутый булгандыр инде шуннан. Өченче ел, менә саташып бетә шул җир белән, бер кулы җиргә ятмый. Шуннан төнлә хатынын сыйпап ята башлый. Моя земля. Моя земля. Хатыны сикереп тора, түзәлмичә бер вакытта да әйтә, Эту землю давно уж как следует надо пахать, дип әйтте, ди. Иначе я арендага бирәм, я кооператив ачам, дип әйтте, ди. Менә шулай, җәмәгать. Җирне сөрмәсәң булмый, сөрергә кирәк. Земля это есть земля. Әйе. Ну, ярар, менә. Сез беләсез инде, мин театрдан киттем, вакытым җитеп киттем мин. Мин рәхәтләнеп уйнадым, җыен маймылны, җыен дуракны, җыен тиле милене уйнадым мин. Әйе. Мин аларны, мин аларны теге биргән өчен генә уйнамадым, мин аны рәхәтләнеп уйнадым. Шуның өчен җиренә җиткереп, төрле төсмерләр биреп, бәләкәй генә рольләр булса да кеше карар дип итә идем. Равил Шәрәфиев, ну, анда түгел, Равил Шәрәфиев белән бергә эшләдек бит инде. Менә бер вакытны Равил Шәрәфиев килгән синяк белән, монда, фингал диләр, урыслар нәрсә. Без әйтәбез, нәрсә булды сиңа? Сорамагыз инде, ди, Салават концертына барган идем, ди. Әй, концерт әйбәт булды, ди, нормально, әйме, кул чабып торып киткәндә, ди, хәлле хәлле бер хатын, ди, утыра, ди, күлмәге, ди, артына кергән, ди. Шуны күлмәген, дип, тартып чыгарган идем, ди. Шап китереп тәмамчыды берне, ди. Менә, ди, пожалуйста, результат сезгә, ди. Атна-ун көн узмады, Равил Шәрәфиев икенче күзен дә синяк белән килгән. Без әйтәбез, нәрсә булды, син бит инде талашып, орышышып йөри торган да кеше түгел, нишләдең соң? Сорамагыз инде, ди, Салават концертына барган идек. Концерт ошады, нормально, ди, әйбәт. Кул чабып торып киткәндә, әпәт теге теге хатын минем алга туры килгән, күлмәк артына кергән, ди. Шуннан минем күршедә утырган мужик, ди, тотты да шуның күлмәген тартып чыгарды, ди. Мин әйттем, ди, юк, ул алай иткәнне яратмый, дип, күлмәген кертеп ятадыр инде шулай. Рәхмәт, җәмәгать. Рәшит Шилуха. Ай. Шамкай.